Бәхет нәрсә дисез? Бәхетме, дуслар? Бәхетле итеп үзен санасаң, һәр нәрсәдән ям һәм ләззәт табып, күңел күзе белән карасан, бәхет алып килә кайчагында, күздән тамган кайнар тамчылар, шатлыктан түгән күз яшьләренә булып, шундый зур бәхеткә кем шыдар? Кайчагында савыгып аякка баскач, бәхетле итеп үзен сизәсен, канатланып ишеп әйтеп бетергесез бәхет дәрьяларын гизәсен. Бәхетеннән ни икәнен дә белеп булмый, бәхетсезлек татып карамый. Бер ага, бер карасы булган кебек, җирдә бәхет юк дип ышанып яшәргә һич тә ярамый. Яңгырдан соң балкып кояш чыга, җаныбызга нурлар тарала. Бер дә күңелегезне төшермәгез, бәхетсезлектән бәхет ярала. Автор Гөлнур Галимова.